Вот он уже правильный. Операция үстәлендә 73 яшьлек Ирод тумышы белән Шоллыдан булса да күп еллар Нурлат районында яши. Бүген аңа ышча буынын алмаштырып протез куялар. Бу көнне ул ярты ел көтә. Операция үзе 2 сәгатькә сузыла. Шул рәвешле Татарстанда тәүге тапкыр Россиядә җитештерелгән протез кулланалар. Безнең табибларга ярдәмгә курган белгечләре килгән. Сразу ее прорабатываем. Моңарчы Идел буе федераль округында шул исәптән Татарстанда да бары тик Америка һәм Швейцариядә җитештерелгән протезлар кулланганнар. Чөнки бездә ясалганнары Мәскәүгә дә җитмәгән. Елына нибары 20 мең төрле протез җитештергән ЦИТО предприятиесе бүген яңа икътисади вазгыятькә яраклаша. Весь металл, который мы используем в своем производстве. Бу протезларны эшләгәндә кулланыла торган титан, тутыкмый торган корыч, полиэтилен, булар барысы да безнең илдә җитештерелә. Заказлар шул кадәр күп ки, без 2-3 сменалык эшкә күчтек. Әлегә аена 50 меңгә якын протез җитештерсәк, алга таба бу санны 120 меңгә кадәр арттырырга уйлыйбыз. Цель это порядка 100-120 тысяч изделий в месяц производить. Сегодня наша страна идет в направлении импортозамещения. Импортны алыштыру илдәге һәрбер тармакка кагылды. Медицинага да. Элек чит илдән кайтартсак, хәзер аларга гына ышанып калып булмый. Россиянеке кирәк. Үзебезнең протезларны 14 ел элек куллана башласак та, алар киң таралыш тапмады. Чөнки махсус станоклар, яңа технологиялар кирәк иде. Бүген булар барысы да үзебездә булдырылган. И сегодня эти эндопротезы становятся очень востребованными. Республика клиник хастаханәсендә көн сайын 5-6 авыруга буын алмаштырып, тимер протез куялар. Татарстанда үз чиратын көтүчеләр саны 4 меңгә якын. Шул исәптән тез буынына куела торган протез 2900 кешегә кирәк булса, ышча буыннарына куела торганы 900 кешегә. Бу саннар 10-15%ка артачак дип белгечләр, чөнки гомер озынлыгы да арта. Доля импортных эндопротезов составляла. Без кулланган протезларның 90% чит илнеке иде. Икътисади вазгыять үзгәрү сәбәпле авырулар протезларсыз калу куркынычы булды. Хәзер исә үзебезнең җитештерүчеләр җиң сызганып эшкә кереште. Әйе, әлегә чират бар. Уртача 1 ел көтәргә туры килә. Минемчә, эшләр булай дәвам итсә, 2-3 ел эчендә чиратлар бетәчәк. Но я думаю, что в ближайшие 2-3 года мы полностью все это ликвидируем. Гөлнур Ибраһимовага операцияны кичә ясаганнар. Чит ил протезын ул 2 ел көткән. Аның тез буынын алмаштыралар. Сабыр канатларым сынган шаклары да булды ди ул. Хәзер исә аны озак төрнәкләнү көтә. 2 ел көттем. 2 ел эчендә менә көне сәгате белән дигән кебек чакырдылар. Килдек, ясадылар. Операция ясаганда да бик уңышлы чыкты, бик әйбәт булды. Россиядә җитештерелгән протезларга илнең төрле төбәкләреннән заказлар килә ди белгечләр. Әле алай гына да түгел, БДБ илләре Сербия белән дә килешүләр төзелгән. Моңарчы безнең протезлар белән Корея, Греция, Англия табиблары да кызыксынган. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.